Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Mine disteler kişi qari, ansıda yarı eltigi. Matbuat hakkında. Çünkü көз алдына келтірсек бір мәселен 30 кіші қарады, тыңлады. Көз алдына келтіріңіз, мәселен, сіздің қашығыңызға 30 кіші келді де тыңлап тұрасыз. Ол бит хөрмәт бір яғынан. Шуңа күрә сіз безне хөрмәт иткәч, біз дә сезне хөрмәт итәбез, инде дәвам итәбез. Қызықсындырмаса, битараф булырсыз, қызықсындырса, қарарсыз инде. Чөнки мин анда әйткән еме, теге кайсы чыгарышында мен шул теге ничек ул теге югалган безнең газетлар бер юлы нинди сәбәпле дип. Ул һәр кем, мәсәлән, минем шушы тыңлаучылар арасында хакы бар үзләренең фикерендә торырга. Нигә югалган? 30-нчы елда, 20-нчы ел ахырларында, 30-нчы елда гөрләп торган газетлар шул Екатеринбург шәһәрендә, мәсәлән, миңа тәкъдим иткән бер урысмы, яһудимы ул укытучы, кафедра история печати дигәнме шул матбугат тарихының кафедрасыннан мен сөйләгән имелек аны. Шул татар телендә Екатеринбургта, ул вакытта Свердловск шәһәрендә өлкәгә таралган газетлар чыкканнар. Өлкә газетлар дип ышанам, чөнки мәсәлән Алмашка теге на смену дигән газетлары бар урыс телендә, бу татар телендә булган инде. Кем белә, бәлки алар татар теленә тәрҗемә итеп торганнардыр яшьләр газетен. Андый да буладыр, чөнки мин вакытында 3-нче курсы тамамлагач, журфак университеты Уфада эшләгән. Җөмһүриятның яшьләр газетында анда Ленинец дигән газетта, мәсәлән, башкорт телендә тәрҗемә итәләр, ялар дубляж. Без язадырык урыс телендә. Бәлки булай булгандыр инде. Шул теге авыр промышленностьны күтәрергә дип татарларны авыр кайда алма авыр эш, шунда татар. Мәсәлән, метростройны алыгыз анда. Метростройда хатта Мәскәүдә многотиражка чыгып торган татарлар өчен татар телендә күп татар анда. Беләсезме, инде хәзер мин менә 70-нчы, 60-нчы, 80-нчы еллардагы татар халкының тормышын сөйләдем, нинди хәлдә яшәгәннәр. Хатта Хрущев чорында сыер тотырга да рөхсәт бирмәгәннәр. Брежнев чорында, мәсәлән, ат тотырга рөхсәт бирмәгәннәр, әлек тә булмаган. 3 сарык, 10 тавык та рөхсәт биргәннәр. Татарда бит ул 5, 6, 7 бала. Нәрсә белән токландырырга аларны, нәрсә белән тәэмин итәргә? Мискеннәр инде киткәннәр. Инде 32-нчы елның газетын алсак, безнең газет ул теге трактор дип аталган шәһәрдә. Шулны алсак, мәсәлән, ул бит язганнар, икмәк тапшырырга тиеш халык дип кысканнар, колхозларны бигрәк яман кысканнар. Шул елны бит инде, әллә 31-нчы елны, 32-ме? 32 шул елны бит ачлык башланды бит Татарстанда. Елга күләмендә мискен татар ашарына юк. Аштан каталап торганда киткән инде шул якларга эшләргә заводларда. Анда араларында әллә ниди ызгыш, хөкүмәткә каршы фикер тумасын дип, аларны инде теге гел ни булган инде идеология көчле. Аларны гел эшкәртеп торганнар. Психология татарларның. Шул матбугат ярдәм итеп торган. Әйтте бит әле безгә приватные печати, приватные ремни партии дип.
Безне өйрәтәләр. Шул булган инде. Татар халкын шулай ничек тәрбияләгәннәр. Партияның нәрсә тараф диләр. Мәйе партия тарафынларында алар баракларда яшәп, әле соңрак тик 30-нчы елларда, 40-нчы елларда, 30-нчы елларда безнең университет әле булмаган, анда бинасы, шуның янында городок чекистов дигән төзгәннәр. Аларда әле пакле булмаган камыш белән иткәннәр тәрәзә астында. Анда мин күреп тордым камышны, мәсәлән. Шундай адәм страмы. Шулар гына ябык шәһәрчелек, ягъни закрытый городок чекистов, шулар өчен йортлар төзгәннәр инде анда. Безнең мискин халыкка төзде дип уйлыйсызмы, эшчеләргә? Юк. Алар баракларда яшәгән, авыр хәлдә. Менә безнең Ак Барс, мәсәлән. Кая? Сезгә күрсәтим дигәнем. Ак Барс банк. Татарча бит. Вот. Шул тәрбия аркасында тәрбиялибез дип шуңа күрә татар телендә гәзит. Инде авыллардан килгәч, инде татар авылларына алар урыс телен белмәгән. Аларны шул татар телендәге гәзитләр аша үндәгәннәр аларга. Тырышыгыз. Нинди якты киләчәкне төзегез. Ягъни стройте светлое будущее дип шулай мөрәҗәгать итеп торганнар. Соңгыдан инде аларны әкрен урыслаштырып инде. Ул чөнки кемдер каршы булса, мин аңлаттырасым килә. Монда политикага, аполитичен дигән нәрсәне әйтәсем килми. Анда хөкүмәтнең сәясәте шундый булган. Мәсәлән, хөкүмәт бер тел булырга тиеш дип. Шуңа күрә алар шундый курс салгач, инде шуны тормышка ашырганнар инде. Татар гәзитләрен япканнар инде. Әздән тик юк итеп шулай. Теге елгамы. Анда елга хакында әйтеп булмыйдыр инде шул. Бара теге су аз дип. Нәрсә хакында әйтергә була шулай менә. Шул телне нине бетерергә әкрен шулай сәясәт алып барганнар. Чөнки без менә дөньяда, бөтен дөньяга хуҗа булабыз дип, владыка мира станет труд, менә бу мировая революция дип әле укыгансыздыр Шолоховта. Нагульнов дигәнме, Нагульновны шулай дип инглиз телен өйрәнгән. Бездә аларны пил кровя из рабочего класса дип шулай дип, имеш мен сорау бирәм буржуазиялардан дип. Шулай нитеп торган чакта инде телләр нигә кирәк инде, артык тел. Башта теге революция башлангач инде уйнаганнар әзрәк халыклар белән. Соңгыдан әкрен алар телләрен юкка чыгарып, гәзитләрне явып, шундый хәл булган. Нәрсә белән бәйләнештә дип әйтерсез инде, гәзитләрне япкач инде. Телләрне бетерү белән бәйләнештә. Менә кызганычка каршы белмибез әле. Күпме мәктәпләрне япканнар. Гәзит ул менә күз алдында торган, шуңа күрә монда белгәннәр алар. Хатта безнең укытучылар да белеп торган. Шундый гәзитләр чыгып торды дип. Каян беләләр алар? 80нчы елларда, мәсәлән, безнең укытучылар университетта, журфакта татар телендә гәзитләр чыкты дип. Алар каян беләләр? Көчле булган ул рольләре. Менә җәмәгать тагы өлгермим. Дәвам итәрбез. Кем тыңлыйсы килә, тыңласын, калганнары теләмәсә, тыңламасын. Үзегез карагыз. Мин шул теманы дәвам итәсем килә. Чөнки мине фикерләр берәүне кызыксындыр дип ышанам. Шуның белән рәхмәт, игътибар өчен. Киләчәк чыгарышлар карагыз. Сау булыгыз.